Әйдәле, Акбай. Ирән син арт аяғың бірлә тор. Олма. Туп-туры тор. Әйе. Тез утыр. Менә шулай. Яхшы утыр. Не газаплыйсың былай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 айлап булыр. Я 3 кенә. Я кирәкми. Мин ирәнмим. Минем уйныйсым килә. Шул болыннарда ятасым. Шунда аунысым килә. Ах, жүләр мақмай. Тырыш яшьләй. Зурайғаш жайсыз ул. Қартайып қатқаш буыннар. Эш белү оңайсыз ул.